Сәлем дуслар. Сәлем дуслар. ТМ-ТV каналында безнең личный операторыбыз отпускка китеп, җылы якларда үзенең арт санын кыздырып яткан арада без Раил белән продуктны үзебез төшерергә булдык. Илдар, синең аркада без баумынырында катып өшеп, пранк төшереп йөрибез. Ә син Җылы якта ятасың. Безне дә алып китмәдең шунда. Шуңа күрә бүгенге продуктны Раилне мин төшерәчәкмен. Ә мин Булатны төшерәчәкмен. Моннан нәрсә килеп чыгар? Карарбыз. Киттек. Әке-бәке пранк шоу. Дуслар, бүген миңа татар эстрадасының иң яхшы фокусникларының берсе булышачак. Иң яхшы фокуснигы гына да түгел. Татар эстрадасының танылган юмор остасы. Әбри-хабри. Сәлем дуслар, без бүген Казан урамнары буенча фокус күрсәтәчәкбез. Мин үзем белән бер колода карта алдым. Анда бөтенесе дә сез күргәнчә барлык масларда барлык картларда үз урынында. Без нәрсә эшлибез? Без урамдагы теләсә кайсы кешене татарча белгән берәр кешене тотабыз һәм әлеге карталар белән манипуляцияләр башкарабыз. Ничек эшлибез? Без аңа төрле хәрәкәтләр ясатачакбыз, төрле bilmiyorum, секреттербез бәлкем, шугалатербез, ничек булыр анысы ситуациясына карарбыз һәм шушы вакытта алар күзләрен йомырга тиеш булачаклар, безне күрергә тиеш түгел. Нәкъ шушы вакытта без шушы камера белән таячакбыз һәм пранк Кешеләрнең реакцияларын караячакбыз дуслар. Сәлем. Сәлем карат. Син татарча понимаешь? Понимаю. Да, алысың. Исемең ничек? Ранил. Таныдыңмы мине? Таныдым. Кем? Махмуд дигән. Безнең татар эстрадасында фокус күрсәтүчеләр камерада бар. Шуны Илназ Гарипов белән якынлашсам, Илназ менә бер фокус өйрәтте. Хорошо фокусны шамартыр өчен урамдагы кешеләргә күрсәтеп бирәм. Нәрсә эшләргә кирәк? Хәзер сиңа колодан ачам. Шуннан бер картын сәлем. Без карагыз. Исеңдә калдыр. Калдыңмы? Bu kartının kayda икәнлеген, хәбисти карт икәнлеген исеңә алып бирәм. Ачыкларына шабыл мы? Фокус эшләр өчен манипуляция ясар. Сәсендә магия тәсмин көтик. Лапа. Лидий. Аңа шамчы. Браха, манипуляция башкарса, әле карт или яки бу, яки сол ягыңны табанасыз сайла, кайсы сайла икән. Сайла, кайсы сайла? Уңай, уңмы, сулмы? Уңмы. Аяғыңны вакыт бас. Кулыңны кулыңызга кой. Yapay, gözlerini yımasın da, değil mi? Mesela, ben bunu hareket esere girer. Ben bir turuna girer. Mesela stop diye baytam özüm, topta diye baytam. Topta diye baytenden sonra, halbuki kart senin ayağımızda, ayın teminin altında var, ilaç kullanmasında. Tak gözlerini yumdum. Давай, başlayalım ileride başlayalım. Yavaş aha. Evet, bırak ileride. Mesela topta diye baytam, biliyor musun? Bak, ileride de. Танышлар да шырый да. Сине балмонда гына Хәзер фокус күрсәтәбез. Вот, таныш кешеләр, әйбәт булды, белгән кешеләрне очрату. Хәзер мин синнән теләсә кайсы бер картаны сайлап ал, мин карамыйм. Исеңдә калдыр. Кире тоеп куйган бер урынга. Ben indi kart икәнлеген белмим, һәм күрә дә алмыйм, шулаймы? Анда бернәрсә дә юк. Хәзер әлеге картаны мин синең я уң як, я сул як кесәңнең берсендә тырып куячакмын, ләкин болай гына түгел, магия белән күрсәтәм. Аның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Кулларың белән кесәңне капла. Мин кул белән тырып куйдым. Күзләреңне йом. Күзләреңне йомасаң, һәм навайтып сикереп торырга кирәк. Мин сиңа үзем тукта дип әйтәм. Тукта дигәч, үзең туктап, кулларыңны тыгасың, кесәңне эзлисең, һәм өзеңнең загадны билгеләнгән карта килеп чыгачак. Аңлашылды? Күзләрне йомдың? Давай, сикерә башла. Мин сиңа үзем тукта дип әйтәм. Ярар. Пока.
Tilasa qaysi bir kartani al, hozir biz qaramaymiz. Esingda qoldir haligi kartani. Iya. Gire tig'ib qo'y kolodiga. Bo'ldimi? Shu. Hozir haligi shu kartni sening o'ng yoki sol yoq oyoq kiyimining ostida jirda paydo bo'lacak. Sayla o'zing. Sayla o'zing. Qaysi sayla? O'ngda. Shu. Magiya boshqacha bo'lmaydi. Hozir esa shar ekan, lekin bular nima tugul? Qo'llaring bilan yuzingni qoplaysan-da. Senga mana shugalab nashat turgan kerak boshqa nashat bor. Shugalab turib turgan kerak boshqa. Lekin ko'zlarni ochishga yaramaydi. Fokus bor. Biz yana o'zimiz belgili bir vaqtda to'xta deb aytashakmiz. To'xta degandan so'ng shunda. Ondan so'ng oyog'ingni ko'tarasan. Shunda bo'ladi. Kelishdik? Ko'zlaringni qoplan. Eyvallah, qoplanma. Ko'rmaysan. Ko'rmaysanmi? Ko'zingni yum eshikdan ko'rsa. Ko'zingni dayam. Bitta, shugalab tura bosh. Turbanlar, artdagi backgroundga e'tibor etmangiz. Bu o'rinda Bauman uramining dahi motor muhabbat yurtlari bo'lgan teshi, lekin qizg'anishga qarshi bizga so'nggi fokus ishin bitta motor bir avzi ishladi. Bizga undan qo'shirga to'g'ri keldi. Chunki bizga o'zi quva boshladi. Shunga ko'ra, menga qalsa prank o'ngishli bo'ldi. O'ngishli bo'ldi, begaybat bo'ldi bugun. Ko'ngilli bo'ldi. Tatar kishilari ushur ekan Bauman uramida. Yoshlar Ulkanlarga beylənməskə tırışdıq çünki ulkanlarning bir neçə mentaliteti o'zga, ham ulkanlarning keyflərində buzurğa ulkanlarni aldalagandan so'ng ular kirisincha qotiroq oshulari chiqa, ular hatto жалобада yozarga mumkindir. Shunga yoshlar adekvat, yoshlar молодцы, yoshlar bildirdilar. Barliq prankda qatnashuvchilarga ular rahmat ham hurmat. Mana shu prank bilan biz Bulat seni sen tushiruvchini yengashakmiz. Allah bersa. Dostlar, bugün benim bilen Tataristan'ın en moğlu jurşisi hem en şef promouteri Elvina. Selam, barınızga. Bugün biz Bauman uramında mana shunday reklama beklarni tarqatamiz, lekin biz ularni kishilarni qo'llarida bermayapmiz. Bu pranı klip çıkarma yok mu ekanini biz sizin bilen hazır ko'rarmiz. Kıynarlardan korkak aman. Neminden korkak mıydı? Nemin kursak. Это правда, это правда. Да. Я опять спрашиваю. Bizning prank oxirina yaqinlashdi. Bu prank
Bik kızık idi işlerimiz qatıp ulaybiz deb turabız. Min mena qiziq bo'lmadi, menga qo'rqinch bo'ldi, chunki qo'y bir opalarning yuzlari bir qo'rqitdi, hozir qiynayim degan momentlarda bo'ldi. Shunga ko'ra biz bunga erishdik bu pranka, bizning bo'lib chiqqan bo'ldimi? Ham shunga ko'ra Roil, sen bilan unda bosib turasan. Biz seni bugun jinashakmiz.